кіші ясар үшін балалары инде түрәләр. Мында гына түгел, ерақларда ике улын яхшы біләләр. Ул шуларны уйлап ұзақ тұрды. Күзләре юллар шатында. Тағын қойшан гына килер уллар. Ул бит хәзер картлар йортында. Bu arada күңелләрем рәхәтләнеп сөенә. Туган якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын узак яллар күршергә насыйп. Bir hal bulmagan miken üzü bilen. Jıkşarını bar hayvanı kilse biznin urmanga. Ey köngülle bulur iyiydi şabıp uzıp oynarga. Alpamşa oynarga çıgasın mı? Akren kışkırmağız alpamşa. Миләш, булшы миңа сердәш, сары көздә тулган җимешем. Адашты бәхетем, күзләрдә өметем, бәхетемне эзләп килешәм. Күзләр никтер елап, Очрагыз бер урам шатларында. Біз койшандыр табынып йөргән ярлар. Тагын бер кат тетрәп куяр йөрәк. Тагын бер кат мәхәббәттән барлар. Урам шатларында очрагыз бер сагындырган караш бүләк итеп. Онытылмаган хакка шул карашлар сездән башка айлар, еллар үтеп. Yılmayıp karasa yuvalım, әлі hücum